Бу көнне Мөслим урта мәктәбе, лицей һәм гимназия спортчыларын берләштергән мәктәпләр командасы, Мәтрәй һәм Яңа Усал җирлекләре, район эшкә эшләр бүлеге командалары көч сынашты. 4 командада көчле тупланып килгәннәр, молодцы. Организованность буелландык. Көчле уровеньда булган инде. Мәтрәй авыл җирлегендә команданың җанатарлар төркеме бар. Алар ярышлар башланганчы спортзалда уңайлы урын алалар һәм ярышлар тәмамланганчы бер каяда китмиләр. Бу инде безнең команда өчен бик көтеп алынган көн, бу безгә бәйрәм. Безнең монда 4 команда катнаша, 7 уен төры, иң көчлеләре шушында үз командасы өчен сыналалар. Һәм без һәрвакыт әлбәттә җиңүне көтәбез, җиңүне яулашакбыз, Алла бирсә. Бик матур чыгыш ясыйлар, җанатарларда күп җыелган, аларда бөтен җаннар белән җиңүгә һәрбер кеше инде җиңүгә омтыла. Җиңү безнең якта булса ярар иде инде, килгәндә үк настраиваться итеп уже төшәбез. 30-нчы кышкы спартакиада уеннарында барлыгы 18 авыл җирлеге һәм 30 оешма предприятие командасы көч сынашты. Бүген чынлап та иң көчле командалар монда биредә җыелганнар, барысы да көчле, ныклы уенчылар, патриотлар, һәрберсе үз авыллары, үз оешмалары өчен нык көрәшәләр. Мин үземнең уенчыларыма көч телим, уңышлар телим. Суперфинал уеннары кичкә кадәр дәвам итте. Киренке ярышлардан соң ниһаять җиңүчеләр дә билгеле булды. Мәктәпләр командасы спартакиаданың абсолют җиңүчесе булып танылды. Мәтрәй һәм Яңа Усал авыл җирлекләре 2-нче һәм 3-нче урыннарны бүлеште. Район эшкә эшләр бүлеге спортчылары 4-нче урынны алды. Җиңүчеләргә кубок, медальләр һәм мактау грамоталары тапшырылды. Фәрдә Гантинова, Динар Нуртдинов, Мөслим телевидениесе.